Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен, тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм. Һәр ягы урман иде, ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы, дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кураҗиләк тә җир җиләк, күз ачып йомганчы, һичшиксез, җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора, гаскәр кеби чыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Юкә, каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр. Бергә-бергә үсә аллы-гөлле гөлләр, гонҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчәкләрне төрле төсле күбәләкләр. Килеп, киткән булып, тагын да шунда чүгәләп. Бервакыт чут-чут итеп сайрый Ходайның кошлары, китә җаннарны кисеп, ярып садай хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальня, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул.